Ялганнан дөреслекне ничек айырырга? Бүген актуаль әңгәмә кунагы Риман Гыйлемханов шул сорауга җавап эзли. Сүзне сәхифәне алып баручы Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Дөньяда сугыш бара. Мәгълүмат сугышы дигәнне еш ишетергә туры килә. Украинадагы, Беларуста һәм күптән түгел генә Казахстандагы вакыйгалар моның ачык мисалы. Ни өчен ялган мәгълүмат тарату бүген гадәти хәлгә үрелде? Ялганны дөреслектән ничек айырырга? Ялгансыз гына тормыш була аламы? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген гомерен мәгълүмат белән эшләүгә багышлаган танылган журналист, публицист Риман Гыйлемханов белән бергәләбезләрбез. Хәерле көн, Риман ага. Хәерле көн. Менә шундый заманда яшибез. Әле кайчан гына без совет заманнарын искә алып, мәгълүмат бер яклы бара дип әйтәдек. Миңа калса бүген тагын шул бер яклылык исе килә башлады. Ләкин алай гына да түгел. Әлбәттә, сәясәтчеләр, хакимият тарафыннан бер яклылык аңлашыла. Ләкин менә шушы шаукымга безнең гавам, гадәти кешеләр дә кушылып китте шикелле. Беренчедән, бу начар нәрсә түгел дип уйлыйм. Төрлечә фикер чыгу, фикер төрлеге. Кенек сизүнең бер галәмәте микән ул. Аннан соң икенче яктан без совет чорында яшәгәндә билгеле бер кысаларда яшәдек. Ул яшен батырында гөр шулай бит. Бер идеология бар безнең. Кыйбла бер идеяме? Шуңа хезмәт иттек без. Хәзер без дөньяга тәрәз ачылды дип әйтик инде. Без кайдан нәрсә барганын күзәтеп киләбез. Белеп торабыз. Фыклар киңәйде. Менә шуңа күрә инде без дә аларга ияреп, рәхәтләнеп, сүз иреге дип үзебезнең сүзләрне артык белән әйтә башладык, кирәгендә кирәкмәсендә. Чөнки без менә иң кызыгы мин күзәтеп барам, сәясәт турында фикер йөртүчеләрнең иң күбесе сәясәттән шактый ерак кешеләр. Элек бит махсус журналистлар бары, международниклар бары, сәясәт белән турыдан турыксынучы һәммәләр шушы процессны бөтен туллыгы белән беләләр. Күз алдына китерә белә, шуңа күрә аларның сүзенә ышанадык. Хәзер кем иремми, шул менә Казахстанда ни башлангачта әле хәлләр башлангач. Еще башлангачта танышлар шалтыратты. Вот кызык итәләр име. Вот мансилар име дип. Бу нәрсә дигән сүз, алар бит әле гади генә кешеләр түгел, мәдәният тирәсендә чолган, сәнгать тирәсендә чолган кешеләр. Мин аларның кайберсе белән сөйләшми башлыйм дисең әйткәндә. Казахстан турында дигәндә менә миндә берсеннән сорам, син анда булганың бармы соң дип шалтыратучыга. Юк дип әйтәм, булмагач син ник сөйләп торасың? Син белмисең бер нәрсә бар. Димәк, белгәне дә белмәгәне дә сөйләгән. Менә бу лектор бар да бер нәрсәне әйбит, газга бәя күтәрелүне, сый газга име. Но шуның буенча китте инде бәхәсләр, хәтта интернетта петиция турында да мәгълүмат барлыкка килде, һәм безгә имза җыерган диләр безне. Андый нәрсә булып алды. Анда Россия гаскәрләре кергә тиеш түгел. Бу Казахстанның үз эше дип. Менә мин уйлап торам, өчен сәясәтче булса ул уйлары. Хикмәт газдагынамы соң? Газ бәясе күтәрелүдә генәме? Аннан соң аның үз эше генәме ул Казахстан? Аның бит әле күршесе бар Россия. Башка күрше дәүләтләр бар. Аларга нәрсә булырга мөмкин, нәрсә китергә мөмкин бу чыгышлар? Ул дәрәҗәдә уйларга баш җитми. Шушы сәясәтче дип исәпләгән кешеләрнең үзе. Риман агай, монда тагын бер нәрсәне әйтергә кирәктер. Дөреслеккә ошатып бирелгән ялган куркынычрак дип әйтәләр. Чөнки ул шандыра да шикелле, анда чөнки әз генә хакыйкать та бар, дөреслеккә бар. Алар мисаллар китерә бит. Ләкин башкача дәлилли үз файдаларына. Менә монда ишракта матбугат чаралары, без сыйфатлы матбугат чаралары дибез. Чөнки матбугат чаралары күбәйде хәзер. Блогерлар үзләре матбугат чаралары дип әйтәләр. Сыйфатлы матбугат чаралары, ышанычлы матбугат чаралары эшләргә тиешләр. Менә шуңа күрә әйттем дә инде, наданлык, сәяси наданлык кешеләр дип. Бу безгә яңа таләпләр куя, сүз дә юк журналистларга. Без күп бергә тиеш булабыз һәм белгәннәрнең 30% гына бирсәк тә без эфиргамы, газет битләренә ул җитеп тора. Без шуңа күрә әйтәм, артык безнең үзебездә әле калырга тиеш. Без һәр нәрсәгә, һәр вазгыятькә, һәр вакыйга әзер булып торырга тиеш һәм халыкның дөресен җиткергә тиеш булабыз. Менә бик зур мәсьәлә бу. Мин шуңа күрә әйтә киләм, журналист иң күп белүче кеше булырга тиеш дип. Ул бик мәгълүматлы булырга тиеш һәр өлкәдә. Чөнки син үзең bir tар гына коридордан барасың икән, син кешегә юл күрсәтә алмыйсың. Менә шулай күз алдына кит. Анда безнең халыкта тагын бер сүз бар бит.
кеше шанмаслык хәлне чын булса да сөйләмә дигән әйбер. Менә бу миңа калса теге шаккат туризм дип әйтәбез инде без аны соңгы вакытта матбугат шараларына үтеп керде, блогерлар да үтеп керде. Менә кем күпме кәттәрәк вакыйга турында сөйли, кем күпме ялганга якынрак дип әйтеп инде без аны фантазия дип әйтәләр инде аны кешеләр ялган дип әйтмиләр, матур иттереп уйлап чыгарылган әйберләргә тартылу ныграк сизелә. Бу да шуннан киләме? Шуннан килә ул. О кешенең кемдер күренеп китәсе килә бу заманда, ялтырап китәсе, үзен раслыйсы киләдер бәлкем. Аннан соң менә мин күпмедер дәрәҗәдә андый мәгълүмат чыгуына шатланам дип әйтсәм артык тупас булыр инде. Бу кешене уйландыра барыбер дә. Уйландырырга тиеш. Андый мәгълүмат чыгу ихтималы барын кеше белергә тиеш. Һәм үзе бәя бирергә өйрәнергә тиеш. Һәм әлбәттә инде яңадан әйләнеп кайтабыз. Бу соң чиктә безгә журналистларга кагыла. Аннан соң мин кешеләр андый фикер тиз таралуның бездә шартлар туу белән бәйлим. Мәсәлән, безнең ил инде аны Яшен Батыр түгел, тотырыклы яшәмәде гомер буе. Гомер буе сугышларда катнашты. Я үзенә һөҗүм иттеләр. Тормышта безнең я бер якка ташландык, алга китәбез, танк берлабыз. Менә шушы буталчыклык, тотырыксызлык та кешегә тәсәнсез сөяргә мөмкинлек бирә дип уйлыйм. Риман бай, тагын бер сорау бирәм. Сезгә матбугат ветераны буларак, матбугатта совет чорыннан башлап эшләгән журналист буларак. Тыелулар бар. Дәүләт тарафыннан тыю бар, ул Яшен Батырын түгел, тыелу бар, үзебезнең тыелуыбыз бар име. Менә шушы вакытта журналист нишләргә тиеш? Хакыйкатькә хилафлык китермәс өчен, ялганламас өчен дип әйтәбез икенче төрле дип әйткәндә. Мөмкинлекләр бармы? Журналист каләм иясенә. Менә тыелу дибез бит әлеме? Яңа шушы идеологиягә килеп бәйләнә инде. Без шушы илдә яшибез икән. Шушы илдә кабул ителгән бөтен әхлак нормаларына да, бөтен идеологиягә да күпме дәрәҗәдә буйсынырга тиеш. Тулысынча ук булмаса да, ләкин кай вакытта менә мин мисал әйтеп китерәм, Алмаз Хамдинең әбисе әйткәннәрен, андый сүз бардыр инде, ул сүз әйтер алдыннан сүзне телне чынга әйләндереп кара, әшесе юкмы дигән нәрсә бар бит әле. Шуңа күрә без уйларга тиеш нәрсә язу алдыннан, әйтү алдыннан, моннан кемгә файда, кемгә зыян дигән сорауга үзебез алдан ук җавап әзерләп куйган булырга тиеш. Мин сөйләүдән кемгә зыян була, илгәме, халыккамы, файда буламы? Файда була икән. Аны бит сүзне төрлечә әйтергә була. Кемнедер гаепләп, батыр булып, күкрәккә кул сугып та әйтергә була. Шул вакытта эшлекле тәкъдим итеп тә җитә. Яратып, йөрәгең аша үткәреп әйтергә була. Яратып тәнкыйтьләү дизмәлебез Назим абый. Ихлас җаваплар өчен бик зур рәхмәт, Риман әфәнде. Алга табада шулай иттереп, хакыйкатьне ачыклап, журналистиканың миссиясен үтәп яшәргә язсын. Алла бирсә. Тынычландырып, үлемгә китерә торган ялган сөйләгәнче, авырттырып, савыктыра торган дөреслекне сөйләвең хәерлерәк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.